Халкыбызның күркәм бәйрәме Сабан туе якынлаша. Быел ул 11 июнь шимбә көнгә билгеләнгән. Бәйрәм чарасы иртәнге сәгать 9-да ипподромда от ярышлары мотошоу белән башлана. Ринат Фәрдиев исемендәге ял паркында Сабан туйны тантаналы төстә ачу каралган. Программада авыл хуҗалыгы алдынгыларын, кыр батырын хөрмәтләүгә зур урын бирелгән. Бәйрәм мәйданчыкларында сәхнәләштерелгән күренешләр, шәһәр коллективлары чыгышлары, Мирас ансамбле үзенең матур җырларын яңгыратачак. Сабан туйның төп күрке булган милли көрәш ярышлары да махсус урында оештырыла. Татарстанның халык артисты Гүзәл Уразова концерты сәгать 3-кә билгеләнгән. Шулай ук Бәллүр триосы чыгышы якташларыбыз татар эстрадасы артистлары Марат Галимов, Айдар Сөләйманов, Ясмин, Рауилә һәм Радик Шәрипҗановлар концерты күркәм бәйрәмне тагын да ямьләндереп торыр дип ышанабыз. Аерым мәйданчыкларда татар халкының милли уеннары уздырылачак. Авыл җирлекләрендә исә Сабан туйларын үткәрү 12 июнь якшәмбе көнгә билгеләнгән. Барыгызны да милли бәйрәмебезгә көтеп калабыз. Бәйрәм программасы турында тулырак мәгълүматны Зәиф уклары сайтыннан яки ВКонтакте социаль шелтәрендәге газета төркеменнән белә аласыз.